Финансы, поют романсы. Хатын, все, бүтән мине шәһәр супермаркетларына җибәрмә. Супермаркет түгел ул, сюрприз маркет. Сюрприз бирделәрме әллә? Тоттырдылар. Акциягә ышанып, 25-30 сумнан әйбер җыйган идем. Касса төбенә килеп җиттем, сюрприз, 2000 ярым диләр. Ничек ул акция дигәннәре касса төбендә бетә икән. Еще метр ярым дистанция имеш. Таксига да акчам калмады. Нәрсә белән кайттың, туңмадыңмы? Ул яктан автобуста рәхәт, бернинди дистанция юк анда. Теге консервага килка тыккан кебек тыгып куялар, юл буе ышкылып барасың бер-береңә. Зато җылы. Син кемгә эш кылдың инде? Хатын, не волновайся, мине вообще ишеккә сылап куйдылар. Ана бер мужик ике хатын арасына кысылып калды. Вот ул ышкылгандыр мескенкәем. Самое главное, маскаң булсын, ышкылсаң да ярый. Ә нигә дистанция юк? Потому что коронавирус автобуста йөрми. Билетка акчасы юк. Вот потому что сказал, больше не сказал.